Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 16 сентябрьгә туры килгән чираттагы җомга тапшыруында сезнең белән туры эфирдә мин Миңназым Сәфәров булырмын. Ул үзе язганча бүген дә бик азга гына да гаҗәпләнә белә. Бөтен вакыйгаларга да мөнәсәбәтен белдерә. Аның сүзенә бүген дә колак салалар. Хөрмәтлеләр, халкыбызның атаклы шагыйре, язучысы, җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Разил Исмәгыйль улы Вәлиев бүген безнең студиябыз конагы. Хайырлы көн, Разил. Хайырлы көн булсын. Разил абый, сөйләшүне әзрәк фәлсәфирәк сорудан башлыйсым килә. Безнең бит татар инде үзегез беләсез. Гомумән бөтен халык татар инде ул үзенең баласын кеше итәсе килә. Һәм кеше иткәндә иң беренче шарт ул иң беренче үзенең ана теленнән бигрәк урыс телен белергә тиеш дип хәзер инде ул аңа чит телләрдә өстәлде инде. Икенчеләр әйтә инде акча күбрәк кирәк, акчаң булса бөтен нәрсәгә ирешеп була диләр. Һәм өченчеләр әйтәләр инде шуның янәшәсенә тагын әле таныш белеш, арттан этәргә бер таныш үзенең кешеләрен, зур кешеләрен дә кирәк дип әйтәләр. Менә сез шундый дәрәҗәгә ирешкән кеше, дөньяның бөтен ачысын төшсен күргән кеше буларак әйтегез әле, менә сезгә шу дәрәҗәгә җитәргә нәрсәләр ярдәм итте? Миңназин тагын менә санап киттең, кешене кеше итер өчен нәрсәләр кирәк дип алар барысы да кирәк. Әмма ләкин барысының да шамасын белергә кирәк. Әгәр дә шушы 3-4 әйберне санадың, син шуларның берсе генә өстенлек алса, калганнар арасында калса, шулай син инде тулы хокуклы дип әйтмим инде. Бер яклыгына әйме? Бер яклыгына кеше буласың. Мине бу дәрәҗәгә бүгенге көнгә китереп җиткергән нәрсәләрнең берсе билгеле тәрбия. Иң беренче чиратта тәрбия. Аңда кирәк, белемдә кирәк, гыйлемдә кирәк, барысында белергә кирәк. Әмма ләкин беренче чиратта менә мин шушы яшемә җиткәч аңлый башладым, аңладым. Кешегә әгәр дә тәрбия кермәсә, ул белемең дә, күргән нәрсәләрең дә, тәҗрибәң дә бөтенесе дә бушка эшли башлый. Әгәр дә син тәрбияң була икән, әгәр дә кешеләргә мөнәсәбәтең бик яхшы була икән, әгәр дә син дөньядагы вакыйгаларга чын гадел бирә аласың икән, ул вакытта гына инде синең юлың дөрес була. Мине тәрбия дигәннән минем иң беренче тәрбияне әби бабай әти. Гаиләдә булырга тиеш инде. Гаиләдә иң беренче тәрбиянең төп нигезе гаиләдә. Бишектән башлап инде ул әткәй, әнкәй, әби бабай, туганнар, менә шулар тәрбиясендә үстем мин. Авылдагы кешеләр менә авылдагы тәрбия ул шул хәтле тәэсирле. Мин бик ялсан идем бер-ике вакытта. Бер караганда инде шактый гына хулиган да идем. Әмма ләкин кешегә сүз әйтергә кыймый идем. Капка төбендә әби бабай утыра, мин алар белән исәнләшмәс өчен, исәнләшергә ялып, урамның икенче ягына үтә идем. Шунда бер бабай әйткән минем әткәгә, синең улың, малаең исәнләшмичә үтә урамнан дип. Менә шул истә калды. Әби бабайларның мин исәнләшергә өйрәтү. Мин шуннан соң инде һәр бер капка төбендә утырган кеше белән исәнләшергә өйрәнә башладым. Менә шундый вакыт нәрсәләрдән, бу вакыт түгел бер караганда. Минде шундый нәрсәләрдән башланды, оннан соң укытучылар. Минем укытучыларым бик тә затлы укытучылар иде. Беренчедән алар сиңа шул хәтле, миңа да, башка укытучыларга да шул хәтле ихтирамлы мөнәсәбәттә иде. Үзләренең балаларына караган шикелле карыйлар иде. Ondan soң аларның күбесе, бигрәк тә әдәбият, тарих укытучылары шул хәтле үз фәннәренә бирелгән иде һәм шуңа күрә мин әдәбиятка, тарихка ныграк якынайганмындыр. Инде Казанга килгәч, университетта укый башлагач, аннары Мәскәүдә укый башлагач, минем укытучыларым ул татарның да, башка халыкларның да иң асыл сыйфатларга ия булган күренекле шәхесләре булды. Ул да булса иң беренче килеп керү белән мине Рәдиф Хаташ үз кочагына алды, Раул Файзуллиннар, аннан соң өлкәнрәк бу кешеләр Мин китапханәдә эшли башлагач, мин дә китапханәдә Абрар Карим Улли мине үз улы шикелле итеп йөртте. Миңа бик күп нәрсәгә өйрәтте, китап дөньясына алып кертте. Безнең күренекле галимimiz Миркасым ага Османов, Индус ага Тахировлар, алар инде шул хәтле миңа бик күп мәгълүмат бирделәр. Ул тарихлар алар име? Искиткеч. Инде Туфан ага Миңнуллин белән без ярты гасыр диярлек янәшә торып эшләдек, яшәдек. Менә шундый дусларың, өлкән дусларың булган вакытта билгеле күп нәрсәгә колак саласың, күп нәрсәне аңлый башлыйсың. Югыйсә үзеңнең яшьтәшләрең белән ешрак аралашырга туры килә. Әмма ләкин яшьтәшләр белгәнне мин дә беләм. Менә бу агайлар, бу абзыйлар белгән нәрсәләрнең күбесен мин белмим. Шуңа күрә мин аларның мәктәбен уздым һәм мин әгәр дә күп дәрәҗәгә ирешкәнмен икән, мин аларга, минем укытучыларыма бурычлы.
Разылабай, сіз қарап тұрғанда тәге күндем генә бик сабыр гына шикелле тойылсагыз да хылыкыгыз белән име. Биографигездәге фактларга караганда бердә андый ашамаган. Чөнки сез мин бу очракта университетны ташлап Мәскәүгә укырга китүегезне әйтәм. Шуннан соң анда укыган вакытта кайтып Казанга театр балконыннан листовкалар ташлауыгызны, шуннан соң Кырым татарлары турында алар сатлык жаннар дип әйткән лекторның лекциясын ташлап чыгып китүегезне әйтәм, күз алдына тотам. Менә бу вакытта бит мондый фактлар эшләгән, мондый гамәлләр кылган кешеләрнең биографияләре бик начар тәмамланган очраклар да бар. Менә сез ул вакытта әзрәк теге курку дип әйтмим инде. Ул вакытта бәлки курку булмагандыр яшүсмердә түгел, яшь кешедә. Ә менә инде булса саклану, үзеңне саклау хисе бар идеме? Курку хисе һәр кемдә дә бардыр инде ул. Әмма ләкин вакыт хискә бирелгәндә онытылып тора. Менә әгәр дә син ярсып, синең гамәлләреңә каршы, дөресәгә синең иманыңа каршы кемдер сүз сөйли башлый икән, мин үз-үземне онытып, бу куркуны бөтенләй истән чыгара идем. Әлеге дә баягы менә әдәбият институтында Мәскәүдә укыганда Водолагин дигән профессор, ул элек Сталинград обкомының партия өлкә комитетының идеология буенча секретаре булган, хәзер инде әдәбият институтында профессор, сөйли башлады, Бөек Ватан сугышы чоры турында һәм шунда әйтте. Без инде 25 студент утырабыз аудиториядә. Менә Кырым татарлары сатлык жаннар, менә шулай. Мин шул хаты ташып чыкты күңелемнән әбидеге. Татар деген сүз бар бит анда. Шуннан соң мин тордым да, мин сезнең лекциягызны башка тыңлый алмыйм дип чыгып киттем. Чыгып киткән вакытта миндә бернинди курку хисе юк иде. Әмма ләкин коридорга чыгып әзрәк басып торгач, менә курку хисе әкрен килә башлады. Мәйтәм, моның өчен мине институттан куулары мөмкин бит дип уйлап куйдым шуннан соң. Әмма ләкин берничә минут узгач, карыйм, минем белән бер бүлмәдә яшәүче бик тә шәп шагыйрь Намжил Нимбуев дигән бурят шагыйрь килеп чыкты. Аннан соң минем достым шулай ук сезнең яклы булып инде. Мине яклап ташлап чыкты лекцияны. Аннан соң Калмык шагыйрь, Калмык язучы, драматург Олег Манжиев чыкты. Аннан соң Балтык буе республикаларындагы 2 студент чыкты. Польшадан килгән бер студент чыкты. Анда бөтен дөньядан килеп укыйлар иде. Шулай торып, ярты аудитория ук булмаса да, ярты группа ук булмаса да, бер 10-15 кеше чыкты. Яклап тапты. Минем курку хисе кимәде инде шуннан соң. Аннан соң берничә көннән соң мине ректорга чакырдылар. Ректорыбыз Владимир Федорович Пименов дигән бик тә акыллы төпле кеше иде. Минем җитәкчем, иҗат буенча җитәкчем атаклы шагыйрь Лев Ашанин. Лев Ашанин мине бик яклады инде үзенчә. Әмма ләкин миңа бик үгет насихат укыдылар. Шунда ректор әйтте: "Уважаемый мой студент Валеев, запомните на всю жизнь, ты учишься в литературном институте, здесь занимается не политикой, а поэтикой", диде. Мин шул кирип калдым, менә аларның сүгүләре шул булды. Мине 3 айга стипендиядан мәхрүм иттеләр дә, шуның белән шул булды. Менә курку булып та ул, әмма ләкин инде әгәр дә син юлың дөрес икән, ул куркуларга гына карап торырга кирәк түгел. Сез кылаш җәеп шигъриятте язган вакытта, ялгышмасам 21 яшьегездә Эт кояшы дигән повесть язгансыз. Гадәттә бит инде ул проза әсәрләренә кеше соңрак килергә тиеш. Менә бу вакытта проза әсәре язарга сезгә нәрсә мәҗбүр итте? Мин аны шул 20 яшьтә башладым. Инде язган дәвремдә мин аны бер айга якын яздым. Берничә атна. Шунда миңа 21 яшь тулды, 2 яшь арасында. Моңа мәҗбүр иткән, мине моңа этәргән дөресрәге шәхес, бик зур өлкән улпат язучыбыз Аяз ага Гыйләҗев булды. Мин беренче курста укыйм әдәбият институтында. Көннәрдән бер көнне Аяз Гыйләҗев килде. Ул переделки дигән иҗат йортына бара икән, ялыйтырга язарга. Шунда кирде Рәдиф Хаташ, мин эшәү бутырганда әйтте: "Сез егетләр шигырь язасыз. Шигырь ул яшьтә языла инде. Бөтен кеше яза инде. Минем 2 чемодан шигырьләрем бар" дип шулай яшәйде ул. Мин бит менә шагыйрь булып китмәдем, прозаик булып киттем. Сез менә проза язып карагыз ди. Рәдиф әйтте: "Мин прозага килә алмам инде. Мин шигърият белән генә шөгыльләнермен" дим. Мин шунда әйтеп куйдым, әйтәм: "Мин язарга ниятлим, минем яза башлаган повестем бар" дип. Менә шәп ди. Мин 2 шатнадан кире кайтам. Переделкадан кайтканда керәм, шунда син аны миңа күрсәтерсең диде. Вакытында әйтеп булды. Вакытты мин инде әйтеп ташладым бит, әле язылып китмәгән. Яза гына башлаган, әле идея гына бар дөресрәгә башта. Әмма ләкин Аязга киткәч, минем якларым качты. Мин утырдым да, кагаз алдым да, язарга тотындым. Һәм берничә атна эчендә менә Аяз абыйның сүзләрен аклар өчен аны
анда ятлы булмас өчен бу повестьны «Эт кояшы» дигән повестьны язып тәмамладым. Аяз агай кайтты, без чәй берничә сәгать эчендә мин аны кулдан язган идем әле вакытта, машинкам юк иде. Аяз агайга кычкырып укыдым. Шул минем кул язма астына язып куйды ул. Шәп лих дип. Мин аны хәзердә саклыйм әле. Аннан соң Казанга кайтып сөйләгән бу турыда. Минем бу повестьны Казанда соратып алдылар язучылар берлегендә һәм язучылар берлегенең идарә утырышында безнең иң зур аксакал язучылар җыелышып бу повесть турында әңгәмә, фикер алышу оештырдылар. Шунда инде Аяз агай бик матур итеп сөйләде, башкалар да сөйләде, тәнкыйтьләүчеләр дә булды, мактаучылар да булды. Әмма ләкин нәтиҗәне ясады ул вакыттагы нәшриятның баш редакторы Марс Шабаев. Марс Шабаев әйтте, мин повестьны укып чыктым игътибар белән, кызыклы повесть, әмма ләкин бүгенге көндә аны бастырырга ярамый диде. Ни өчен диде Аяз агай? Чөнки бу повесть Совет өчен барлыгын каралдып күрсәтә. Бу критический реализмга туры килә, бу социалистик реализм таләпләренә җавап бирмәде. Аяз агай әйтә, ул бит талантлы язган әсәр. Менә шул талантлы булу белән дә начар инде ул талантлы булмаса да беркем дә укымас иде. Менә укыячаклар һәм ул безгә безнең файдага булмаячак диде. Һәм бу повесть язылганнан соң 21 ел узгач кына басылып чыкты. Вакыты җитмәгән булса булыр. Шулайдыр инде. Әгәр дә ул вакытта басылып чыккан булса, бәлки мин прозага ныграк кирип киткән булыр идем. Мин яздым, соңра берничә узгач яшисе килә дигән повесть яздым. Аның өчен Муса Җәлил премиясе дә алдым. Аннан соң бу Афганстанга барып язылган. Юк, бу мондагы анысы башка, алары башка. Ул таныш вакытта армиядә хезмәт итүче җегет Рифкат Миргазизов күкрәгеннән гранатаны каплап, үзенең хезмәттәшләрен коткарган җегет турында, Рифкат Миргазизов турында. Аннан соң роман да яздым, башка да пьесалар да яздым. Әмма ләкин мин барыбер үземнең төп жанрым дип шигъриятны саныйм. Сезнең сүзләргә язылган җырлар бихисап. Мин YouTube'тан гына карап утырган идем, мин санаган кадәресе 120 ничә булды. Алар арасында бик танылганнары бар. Мәсәлән, Чаба поезд Чаба, Яткәр, Симбикә, нигә картаясың, Зинһар өчен хөрмәтләремә, бик күп менә шундый заманны үткән затлы җырлар дип әйтик. Җырларны үтеп үткән җырлар. Менә озакламый Алла бирса, сезнең иҗат кичәгездә алар булачакмы? Аларны ишетә алачакмы? Яңалары да стәлдеме бу җырларга һәм язуыгызны дәвам итәсезме җырлар? Чөнки җыр бит ул бөтен кешенең дә шигырьне язып булмый дип уйлыйм. Шулай җыр жанры ул бөтен аерым бер жанр. Мин бөтен жанрларга да бик кибән киткән кеше, әйткәнемчә, мин шигырь да язам, проза да язам, публицистика да язам, романнарым да чыкты дип әйтте инде. Әмма ләкин җыр жанры ул халык өчен иң якыны, иң җыр халык күңеленә иң тиз үтеп керә торган жанр. Җырны бит ул кухняда тыңлый, ул машинада барганда тыңлый, татарча белмәсә тыңлый ул, татарча белмәсә дә җырлый хәтта. Шуңа күрә җырга минем мөнәсәбәтем бик тә уңай. Җырлар инде син әйткәнчә шактый күп язылды, мин аны санаганым юк, ничә йөз булгандыр инде алар. Бүгенге көндә дә дәвам итәбез. Менә шу шарада гына Резида Хияров белән өр-яңа җыр яздык, Миләүшә Хәйруллина белән яздык, Илмир Низам белән җырлар яздык. Бүгенге көндә мин элекке шикелле үк күп язам дип әйтмим, чөнки минем күңелемә хуш килгән җырлар язучы композиторлар бик аз. Milli ruhlu kompozitörler biraz. Min şul eğer de şulay bulmasa, eğer de ana muzikasında kiyinde milli ruh, milli muğul bu iken min ona sözler yaza almayayım indi. Eğinde bana 26 sentyabrda benim icad kişem, yubiley kişem bula. Biz gılatta bit yazıcılar, edipler, şairler indi 5 yıl sayın bizning icad kişileri bizni ötkərib zorlab, yubiley kişileri bizni halk alında hesap tutabız. İcadımızın örneklerini gösterəbiz. Menə bu 26 sentyabrda Kamal Teatrında bulacak. Benim icad kişemde de benim elek yazgan jırlarım, popüler jırlarım da bulacak. Onu Tatarның en meşhur jırçıları başkaracak. Hem şulay yaş jırçılar muğa kadar ele sahnege, andi zor sahnege çıkmagan jırçılar da bulacak bir neçe. Hem benim elə etken yaңа jırlarım da bulacak. Ben jır janrında men нәрсә эшләгән, шуларның иң асылларын бу кичәдә халыкка күрсәтергә, тыңлый ишетергә ниятлибез.
Разил абай, әлбәттә ул хайрын бер тема булыр иде инде җырлар турында, ләкин монда бирмичә кала алмыйм. Менә сез бит бүген дә кайныйсыз, бүген дә төрле советларда утырасыз, төрле конкурслар оештырганда рәислек итәсез. Ни өчен менә безнең җиңеләю китте җыр өлкәсендә? Ни өчен ул менә затлы, менә сезнең шикелле, сез менә әле генә атаган җырлар, затлы җырлар янәшәсендә бүген затсыз дип әйтәм, ләкин ишеттең дә оныттың җырлар күбәйде. Һәм шуны тыңлаучы кабул итә. Безнең яшьләребездә милли рух, милли моң без яшь вакыттагы дәрәҗәдә түгел. Моның инде сәбәпләре бик күп. Мин беренче чиратта билгеле мөхит, гомум мөхитне күз алдына китерәм. Менә авылга гына кайтсагыз, безнең авылгамы, сезнең авылгамы, бут буе балалар да бүген көндә русча яши бирә. Алардан инде татар моңы, милли моң көтәргә мөмкин. Менә шундай балалардан бит безнең композиторларыбыз үсеп чыга, шагыйрьләребез үсеп чыга. Менә киләчәктә ничек булыр әле? Бүген көндә элекке потенциал бар күпме дәрәҗәдә. Менә шушы нәрсә инде җыр жанрына бик нык хилаплык китерә. Менә мин җырларны тыңлап кай вакытта, әгәр дә аның сүзләре татарча булмаса, мин уйлар идем, бу чуар җыры микән, Маринакы микән, Утмуртык микән, анда мин сүз белән җырлап була. Дәрестә ул аның милли моңы юк, милли нигезе юк. Инде композиторларга килгәндә, алар бик күп үзешчәнлеккә бирелеп киттеләр. Безнең бүген көндә радиодан, эфирдан, яисә сәхнәләрдән яңгыраган җырларыбызның 90% ким дигәндә үзешчән композиторлар тарафыннан язылган. Аларның шактые хәтта нотада белми, аларның музыкаль белеме юк, аларның әзерлекләре юк бу яктан. Инде шигырьләрен, җырларның сүзләрен әйткән дә юк. Анда инде аягың сындырылсын, анда кирсәң. Анда рифм да юк, анда ритм да юк, иң мөһиме. Менә шулай көн сайын шуны яңгыраткач, кайбер радиода хәтта бер үк җырлар 5 мәртәбә яңгырый. Чөнки акча түләнгән, әйләндерәләр дә индерәләр. Халык уйлый башлый инде җыр шулай барга тиешкән дип. Без шул җырларны тыңлатып, иң мөһиме бүгенге яшьләрнең, тыңлаучыларның, тамашачыларның зәвыгын бозабыз. Менә ул зәвыкны бозу бүгенге көндә безгә иң зур зыян китерә торган нәрсә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сезгә алга таба да хайырлы, бәрәкәтле гомер насыйп бирсен. Яңа җырлар булсын, яңа җырлар тусып торсын, иҗат уңышлары насыйп булсын сезгә алга таба да. Амин. Тыңлаучысы булса, укучысы булса, язарбыз да, язарбыз. Амин, шулай булсын. Кайда гына гомер итеп, нинди генә вазифалар башкарсак та, бүгенге кунагыбыз кебек ахыргача башкалар күзенә тур карый алырлык итеп яшәргә насыйп итсә дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.